Сәфәр авылы халкы элек-электән үк гыйлемле һәм дини булганлыгын раслап, безнең инде тарих язмаларда булган 1737 елда Сәфәр авылында беренче мәдрәсә ачыла. Бу мәдрәсәдә тирә-як авылларыннан килеп, ир-егетләр белем ала башлыйлар. Ә инде 1854 елларда икенче мәчет төзелә һәм икенче мәчет каршында да икенче мәдрәсә төзелә. Беренче мәдрәсәдә 300 гә ләп шәкерт белем ала. Бу белем бирү учагына әйләнгән кебек була инде. Бу тамга Бүләр Болгар чорындагы тамга. Архивта Архивта шушы. Казаннан соң шушы ни тамга килеп чыкты, менә Бүләр ханныңга килеп ташкан диделәр шушы нине. Болгар ханлыгының. Бездә шигыре дә бар. Гербы Акбарстан, картада Актаныштан, башлана Татарстан. Безнең инде гербның авторы Загретдинов Рим Загретдин улы безнең авыл тамыры белән нидә аның әтисе беренче безнең авылның председателе дә булып тора инде. Менә шулай булгач. 1929 елда колхозлашу чорларында колхоз төзелү белән иң беренче председатель итеп Захретдин Фәхретдин Захретдин абзыйны куялар. Ул инде Шушының улы инде. Тагын бер тапкыр әйтәм, герб Акбарстан, картада Актаныштан башлана безнең Татарстан. Кечкенә өй бит элек вакытта идәнгә җәеп, салгачтан соң аның өстендә тезләнеп укый торган булалар бу шәҗәрәне. Димәк, аның бу аскы ботакларда була, тамырлар язылган була. Тик 30 елның урталарында архивтан килеп тикшерүчеләр инде сорыйлар шәҗәрәне, ул аны бирмим ди. Һәм милиция белән килеп бу шәҗәрәне алып китәләр. Һәм ул югалтмас өчен үзенең исендә калган шушы шәҗәрәне гарәпчә язып калдыра. Һәм үзенең исендәгесен генә. Әни булып китәләр соң. Архивка тикшерү буенча килгәчтән соң. Аны куркытып алып китәләр. Куркытып алып китәләр. Ул шуннан соң кире кайтмый ул шәҗәрә, кайтарып бирәбез дисәләр дә. Һәм аның улы Барый бу шәҗәрәне дәвам итер өчен инде гарәпчә укуны авыррак күреп, дөрес язмам дип апасына бирә. Түтәсенә инде тотаса аның шушы кириллицага матур шушы хәрефләргә әйләндереп инде безнеңчә язуга әйләндереп күчереп бирә. Бүгенге көндә инде шушы шәҗәрә менә безнең авылыбызның бер нәселенең шәҗәрәсе булып тора. Районыбызның төрле җирләреннән килеп чишмәсеннән суларны алып китеп торалар. Илшат агай моны Әлмәттә тикшерделәр. Иң чиста, иң әйбәт су сәфәрләр. Бөтен Актаныш халкы бездә эчә. Колагыбыз бар. Бик мактадыгыз, бик зур рәхмәт. Чәй эчмәдегез, су эчеп карагыз әле димәкче. Менә тарихы түгел, Иске Сәбәр генә түгел. Монда башкортлар, ниләр бар, нинең тарихы шушында язылган нәсел җебе белән. 600 битле китап ул, бик зур китап. Моны чыгарыр өчен 7 ел эшләделәр. Үзебезнең авылдан мөхтәрәм укытучы Инсия апа Хаҗиева монда эшләде. И бер туган Сәетовлар сеңелләре белән 7 ел буе шушы китап өстендә эшләделәр. Монда инде бөтен әйбер, бөтен нәсел. Менә бу шәҗәрәләр, менә мондагы шәҗәрә киредән яңартылып монда күрсәтелгән. Мәгълүматларга караганда, безнең Иске Кормаш авылы 1500 еллар тирәсендә Казан ягыннан килгән Кормаш исемле кеше нигез салган дип киләбез инде, тарихта шулай язылган. Безнең авылда нигездә 6 нәсел кешеләре яши. Менә сез күргәннәр, биредә алып килгәннәр Ураза, Мәнди, Тимер. Аннан башка әле безнең тагын Койма, Акай, Кенәз нәселләребез бар. Һәрберсенә шәҗәрә эшләргә тырыштык. Бу шәҗәрәләрдә безнең бүгенге көндә авылда яшәүче авылдашларыбыз. Чөнки без аны алар өчен ясадык. Мәктәптә укучы балалар өчен дип ясадык шәҗәрәләрне. Һәм инде менә бүгенге көндә безнең авылдашыбыз Әлфия Самат авылыбызның тарихын китап битләренә кертү өстендә эшли. Бик күп мәгълүматлар җыя, өстәмә мәгълүматлар һәрвакыт таба торабыз. Менә сезнең алдыгызда менә Уфадан кайткан Ревизская сказка документлары да бар. Һәм инде өсти торабыз менә тапкан мәгълүматларны шәҗәрәләргә. Буларның инде иң баетылган, иң төпләре безнең китапларыбыз. Әйе, китапларыбыз да чыгачак. Казанда юк. Быел тач аласыз, соңлашылды. Бер Зөһрә дастаннары берничә төрле вариантта язылган бит инде, ләкин менә безнең тарихчыларыбыз, тәнкыйтьчеләребез фикеренчә, иң уңышлы язылганы менә безнең шушы нәселгә караган Әхмәт Уразаев Кормашиныкы дип табылган. Аның әле менә шушы Кыйссаи Бүз егет дигән дастаны да бар. Без бу әсәр буенча үзебезнең халык бию ансамбленә бию куеп, Шумабас конкурсларында катнашып урыннар алып йөрдек. Һәм инде безнең авылыбызда бөтен дөньяга танылган дип әйтәм шулай ук, чөнки Украина, Башкортстан, үзебезнең Татарстанны биләп алган аларның рәсем, рәсемнәре, скульпторлары бөтен дөньяга таралган. Шуңа күрә алар безнең өчен зур горурлык инде, авыл өчен генә түгел, районыбыз өчен дә. Сез әле беләсездер, Казанда Васил Маликовның зур һәйкәле тора, әйе, батыр сугышчыга. Менә алар безнең шулай ук менә тимер нәселеннән чыккан рәссам скульпторларыбыз. Әсхәт Сәфәргалиныкы менә шушылай туганнары ярдәме белән аерым эшләдек. Менә шулай итеп, Рәхмәт. Инде тарихны баету өстендә һәр көн саен эшлибез. 1935 елда Киров исеме бирелә. Элек-электән шул үзенең тәмле ипи һәм мае белән бөтен республикабызга танылган авыл. Яшь тарихлы инде, чөнки 1930 елда гына әле оеша башлаган авылыбыз. Ә инде горурланырлык кешеләре һәм инде горурланырлык кешеләре бик күп. Бүгенге көндә авылыбызда балалар бакчасы, урта мәктәп, май заводы әле бүгенге көндә дә эшләп килә, Аллага шөкер дибез инде. Шулай ук итчелек, сөтчелек тармаклары да һаман да эшләп килә. Иң борынгы авылларның берсе дип саналган Такталачык авылы шәҗәрәсе алдында торасыз. Такталачык авылы. Иртән торып бакчаларга чыксам, чәчәкләрдә балкый яның чык. Тау башыннан Агыйделгә карый авылым Такталачык. Мохтар Мутин туган авыл бит ул. Альберт Фатхи чапкан печәннәр, Гамил Афзал битен юган авыл. Чишмәләрдә борынгы тәмнәр. Губернасы Минзәлә өязе булып торган бит инде. Шуңа күрә Уфа архивына нигез, Уфада булган архивка нигезләнеп эшләнде бу шәҗәрә. 24 буын шәҗәрә эшләнгән. Безнең авыл Баба Гәрәй ыруыннан башланып киткән Таймасовлар дип йөрибез инде. Аларның нәсел шәҗәрәләре эшләү процессында бара. Безнең авылдан чыккан Мохтар Мутинның шәҗәрәсен, нәсел шәҗәрәсен күрәсез инде менә шушыннан. Әүвәл баба Гәрәйдән башланып китә, аннары инде Мәмәтле, аннары Ислам, аннары Мотый Юнурусов, аннары соң килә дә инде безнең Атнагул Миртимер Мутер, Атнагул Мутин һәм инде Нигъмәтулла, Нигъмәтулладан соң Яләүетдин, Яләүетдиннән соң Исхак, Исхак улы Мохтар Мутин булып тора. Һәм инде Илдар, безнең ике дәүләтне берләштереп торучы безнең Мутиннар бит инде Башкортстан Республикасының дәүләт эшлеклесе Илдар хан Мутин да шушы ук шәҗәрәдә безнең, һәм халык шагыйребез Гамил Афзал да шушы ук шәҗәрәдә безнең. Һәм инде бик күп. Кайда җирләнгән? Әлмәттәме? Әлмәттә җирләнгән Гамил Мин бит Афзал. аны Әлмәттә эшләгәндә күршедә өендә булдым. Быел 100 еллыгыбыз. Быел инде менә Алла бирсә, май аенда. 100 еллыгы һәм инде Мохтар Мутинның 135 еллыгы. Интересно, Туган көннәрен шигырьләре билгеләп бит. үтәчәкләр инде. Шундый ни бар? Үтәчәкбез инде. Диләрә әйткәнчә, безнең районның горурлыгы булган Гамил Афзал безнең авылныкы, Мохтар Мутин безнең авылныкы. Татарстанның горурлыгы Гамил Афзал. Татарстан, әйе. Татар Аннан халкының соң горурлыгы. Башкортстанның һәм Татарстанның Интересно тормыш аның. Без инде уйладык, нишләп безнең авылда гына шулкадәр күп шәхес микән дип. Югыйсә уйлап карасаң, бер үк һава, бер үк җир, бер үк басу, бер үк болын. Хикмәт судадыр дип уйладык инде. Менә шундый уртак нәтиҗәгә килдек. Илшат Шәйхович, сез үзегез бик хикмәтле кеше. Бу сездә булырга тиештер дип Давай, уйлыйм шушы мин. бирик дигән, шушы башлап кунакка бирик. Кунакка ясәлгән менә. Татар Уфимской губернии дигән китапны тәкъдим итү булды безнең Актанышыбызда. Менә шушы Актаныш районына, Илеш районына, Мөслим, Минзәлә районнарына кергән авылларның беренче, икенче, өченче, дүртенче ревизия нигезендә татар авыллары дигән исбат иткән бу безнең инде шушы китапны тәкъдим итү булды. Хәзер яңа проект белән сезне таныштырып китәсем килгән иде. Быел шул елга багышлап без үзебезнең Агыйдел дулкыннары әдәби берләшмәсе белән килешү төзеп, үзебездән чыккан күренекле язучыларның шәхси документларын үзебезнең архивка алабыз. Үҗәкәнең бармы? 25 Кормаш. Кормаш. Ветераныбызның шәхси документлары бирелде. Шулай ук фронттан анда язган хатлары, фотографиялары, аларның шәхси хатасының документлары. Нугай Нижинское лицо дигән. Кайсы авылның? Бу безнең Актаныш. И тоже Актанышныкы Ахмедов. Шулай ук үзебезнең инде үзенең президентыбызның үзебезнең фонды бар. Аның бездә Актаныш вакытта эшләп киткән вакытларында фотографияләре бар. Һәм әтисенең эшләгән вакытлары шулай ук фотоколлар архивта саклана. проектны багышладык инде үзебезнең беткән авылларга. Үзебездә Весвик, Нижнекамск, Весвик, безнең бик күп авыллар, 22 авыл үтерелде.